Qabat jırmın sibilen, kuşulup biyek köyle, xalq bayrami ildə, Sabantuy gırlı jirdə. Сабантуй — веселый праздник. Праздник дружбы и труда. Пой, играй и смейся громко, и танцуй, как никогда. Батыр егет син də danğa şatlan, көңіл aşı ovazları yangırı yıraqlarga. Motor bayram Sabantuyu zor suyinish bulag ite barliq xalqlarga. К Сабантую вышью полотенце, я в узор переведу зарю, натяну я полотно на пяльце, алой нитью песню сотворю. Sabantuy beyrami zur voqea bo'lib hisoblangan. Ham onni bayram etuga hozirlik ishlari uzoq borgan. Qish bo'yina xotin qizlarimiz bayramga bo'lak hazırlaganlar, tikkanlar, shikkanlar. Yoz jitu bilan yigitlar silgilarni yig'anlar. Milliy bizaklar bilan shigilgan silgi eng qadrli bo'lak bo'lib sanalgan. Матушка-Земля, ты основа и источник жизни, центр плодородия и силы, кормилица наша. А пахота – главное событие года. На плугах у ребят проверяется дух и сила. Как говорится, что посеешь, то пожнешь. Яз ул бәрәкәт, иминлек, яшәү чыганагы. Язгы җирдән бөркелгән җылылык ир-егетләрнең беләгенә көч булып куна. Күзләренә дәрт очкыннары өсти. Егетнең егетлеге кырда күренә. Тигез итеп йылган йырымнар җирнең йылмаюы. Шул йырымнарга төшкән орлыклар тормышның дәвам итүе. Яңа өмет белән туа язлар. Җир уяна, сабан дагыла. Игенчене мактап шаулый кырлар. Шатлык шәшеп тургай кагына. Игенченең бәхете җирдән диләр. Җир һәм иген буя бер бөтен. Җиңсызганган хезмәт кешесенең җир анада бөтен өмете. Anladım akırın güne iskende bayram gün jilin. Ansıda sili tağın. Bayram bugün. Bayram bugün. Дорогие друзья, наш сегодняшний праздник открыли строки великого татарского поэта Габдуллы Тукая. В них отразилась вся суть и настроение 5-го татарского национального праздника. Южный Сабантуй 2025. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, кадерле дуслар, татар халык бәйрәме Көньяк Сабантуй катнашучылары. Уважаемые гости, дорогие друзья, халкыбызның милли бәйрәме Сабантуе котлы мөбарәк булсын. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов исеменнән сәламләргә һәм котларга рөхсәт итегез. Кадерле дуслар, хөрмәтле милләттәшләр, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы, хөкүмәте барлык татарстанлылар исеменнән
һәм шәхсән үзем сезне татар халкының Сабан туй бәйрәме уңайыннан чын йөрәктән котлыйм. Киң күңелле, ямьле Сабан туй татар мәдәниятенең күп төрлелеген, байлыгын, үзенчәлекләрен чагылдыра. Дөньяның төрле кыйтгаларында яшәүче милләттәшләребезне берләштерә. Күмәк җыеннарда без ата-бабаларыбыздан мирас булып калган борынгы гореф-гадәтләребезнең дәвамчанлыгын кайгыртабыз. Ихтирам күрсәтеп, яшь буында аларга карата ярату тәрбиялибез. Абхазию и Татарстан связывают очень давние, дружеские, братские отношения. И в этой связи я хочу сообщить вам, я думаю, хорошую новость. Здесь один из предыдущих ораторов говорил о том, что география Сабантуя, она расширяется. Так вот, я вам хочу сказать, что принято решение о том, что в 2026 году Сабантуй будут проводить в Республике Абхазия. И я рад пригласить всех присутствующих на это мероприятие. Bugün Saban toy gürli meydanda. Eyda jiyan matur kulmagin